Зәй сәнгать мәктәбенең яшь рәссамнары республика конкурсларында даими катнашалар. Быел темалар төрле. Берәүләр рәсемнәре аша табибларга рәхмәт әйтә, икенчеләре иминлеккә игътибарны җәлеп итә. На этом рисунке изображено, что врач одет в костюм. Зәй сәнгать мәктәбенең яшь рәссамнары республика конкурсында даими катнаша. Быел темалары төрле. Берәүләр рәсемнәре аша табибларга рәхмәт әйтә, икенчеләре юлларда иминлеккә игътибарны җәлеп итә. На рисунке показано, как нужно соблюдать правила дорожного движения. Зәй районы күп милләтле. Халык бәйрәмнәре, Сабан туен, Троицаны, Нәүрүз яки Пасханы барысы бергәләп билгеләп үтә. Бу балалар эшләрендә дә чагыла. Я выбрала эту тему, потому что мне очень нравится, что все народы живут в мире и согласии. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган үзенчәлекле картиналар да бар. Бу рәсемдә Япон, Афроамерика, татар кешеләре сурәтләнгән. Они не воюют, они дружат друг с другом. Тут говорят нихау, тут hello, тут смс. Педагоглар үзләре дә балаларга үрнәк күрсәтә. Сыйныф диварларында аларның үз рәсемнәреннән күргәзмә ачылган. Балаларга да омтылырга максат бар. Балалар рәсемиясе конкурсын биредә ел саен көтеп алалар. Каждый год мы в нем участвуем. В этом году у нас есть 4 темы, на которые рисуют дети. Наши дети очень талантливые, способные, но в то же время мы стараемся через рисунок детей воспитывать, прививать им любовь к своей родине. Ватан образлары һәр рәсемдә, һәр детальдә чагыла. Бәлки зәй укучыларының кайсылары республика финалына да чыгар әле. Җиңүчеләрнең исемнәре 12 июньдә Россия көнендә билгеле булачак. Фанис Мөхәммәтов, Дмитрий Фторов, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары, Зәй.